Соңгы вакытта үзебезнең авыл хуҗалыгы машиналарына ихтыяҗ сизелерлек артты. Аграрчылар чит ил техникасын алмаштыруны эзли. Россия җитештерүчеләре әкренләп куәтне арттыра, импортны алыштыруга юнәлеш ала. 2020 елның ноябреннән лидер Кукмара районы хуҗалыкларына һәм Татарстанның башка районнарына авыл хуҗалыгы җиһазлары җитештерүне һәм китерүне башлап җибәрде. Чит ил технологиясын алып, шушыны үзебездә эшләп башлап, авыл хуҗалыгын бүгенге көндә экономик яктан алга җибәрү һәм дә инде хезмәтен җиңеләйтүгә бик бәйле. Җитештерүдә бүгенге көндә стационар миксер, космоцентр, ашалма җибетү җайланмасы бар. Фермерлар буенча әзер азык катнашмасын тарату өчен КАМАЗ базасында 21 куб метр күләмендә азык өләшү җайланмасы җитештерелә башлады. Җитештерелгән 17 стационар миксерның 10-сы Кукмара районында сатылган, калганнары Әлмәт, Апас һәм Арча районнарына җибәрелгән. Менә алга таба дагы инде шушы өлкәдә безнең эшне киңәйтергә җыенабыз. Хуҗалыклар күбесе үзебездә җитештергән әйберләренә бик омтылалар. Әсәнбаш агрохуҗалыгында ашланма җибетү җайланмасы апрель башында сатып алынган һәм язгы кыр эшләрендә уңышлы файдаланылган. Агрегат сәгатенә 3 тонна әзер эретмә җитештерә. Ул махсус савытларда саклана. На данный момент мы растворяем. Хәзерге вакытта авыл хуҗалыгы культураларын яфрактан тукландыру эретмәсен ясыйбыз. Биредә карбамид, мочевина, мони-аммоний фосфат, күкертле магний ашламасы һәм гуматта өстибез әле. Нәтиҗәдә кулланышка әзер эреме барлыкка килә. Восток агрохуҗалыгында 565 баш терлеккә балансланган азык әзерләү өчен стационар миксер уңышлы кулланыла. Җитештерү егәрлеген арттыру өчен тагын бер урнаштыру планлаштырыла. Фермерлар җиһазлар җитештерү, үз вакытында техник хезмәт урнаштыру һәм аларга запас частьлар белән проблема булмаган зур өстенлек дип билгеләп үтә. Руслан Мөбарәкшин, Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.